Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Мәскәү проспектындагы күперләр төзекләндерелде, җимерек баскычларны кайчан ремонтларлар, хәбәрчебез сюжетында. Шүп чарга урыны юк, Чаллыда экоактивлар проекты старт алды. Шаяннар һәм тапкырлар бер урынга җыелды. Студентлар лигасы сезонның финал уены үтте. Күперләр төзекләндерелде, баскычлар элеккечә калды. Сүз Мәскәү проспекты белән Хәсән Туфан һәм Вахитов урамнары кисешкән урындагы күперләр турында бара. Трамвай һәм автобус тукталышларына төшә торган баскычлар ремонтланмаган, баскычлар авария хәлендә. Шул сәбәпле шәһәрдәшләр куркынычсызлык өчен борчыла. Теманың дәвамы алдагы сюжетта. Это катастрофа на сегодняшний день. Для Татарстана хорошо, дороги супер, да, можно сказать, все чисто, порядочно. Но есть места, которые, уничтожены. Мәскәү проспектындагы күперләрне төзекләндерү 2017 елда башкарылган. Планда стеналарны буяу, киртәләрне ремонтлау, яктырткычларны яңарту. Баскычлар бу исемлеккә кермәгән. Алардан юрук котычкыч ди шәһәрдәшләр. Кайбер урыннарда ярыклар бар. Баскычның бетон нигезләре өлешчә җимерелгән. Когда поднимаешься, страшновато. Но у нас таких нет. У вас только. Я не из этого города. Мондый баскычлардан менү һәм төшү өлкәннәргә генә түгел, яшьләргә һәм бигрәк тә балаларга авыр. Баскычлар авыш, алар арасына бала аягы ялгыш эләгергә мөмкин. Детям нельзя спуститься, подняться, то есть без родителей здесь уже опасно. Она, во-первых, ржавая. Шәһәр башкарма комитетыннан алынган мәгълүматларга караганда куркыныч баскычларны ремонтларга ниятлиләр. Тик төзекләндерү кайчан булачагы әлегә билгесез. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Әгәр сезне дә берәр нинди проблема борчыса, шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Балаң турында хәтерлә һәм алимент түләм. Республикада алимент түләмәүчеләргә юнәлдерелгән акция старт алды. Бүгін суд приставлар 32-нче комплекста яшәүчеләрнең фатирларын йөреп чыкты. Бурычлы бер шәһәрдәшнең 720 мең сумнан артык әҗәте бар. Рәсми эш урыны юк, әнисе белән генә яши. Башка түләмәүченең бурычлары исә хәзерге вакытта 580 мең сумнан артып киткән. Ул җинаять җаваплылыгына тартылган. 32-нче комплекс буенча әҗәтлеләр исемлегендә шундый 10 адрес исәпләнә. Ел башынан хезмәткәрләр гаиләләргә 20 миллион сумнан артык акчаны кире кайтарган. Ярчалы исә аларның күләме буенча республикада лидерлар исемлегендә. Чаллыда экоактивлар дип исемләнгән проект гамәлдә. Ул яшьләрнең экология культурасын формалаштыруга, әйләнә-тирәне саклауга юнәлтелгән. Проект республиканың экология һәм табигый байлыклар министрлыгы, шулай ук Мәгариф һәм яшьләр эшләре идарәсе белән берлектә Шүп чарга урын юк экологик хәрәкәте тарафыннан тормышка ашырыла. Экоактивлар проекты 4 ел рәттән уңышлы гына тормышка ашырыла. Проектның асылы укучылар һәм студентлар арасында инициатив төркемнәр булдыру. Алар үз чиратында үзләренең белем бирү учреждениеларында экологик акциялар белән җитәкчелек итә. Бүгенге көндә яшьләр арасында шундый эш алып бару бик мөһим. Бүген без яшьләргә шушы информацияны белдермәсәк, киләчәктә алар моны белмәячәкләр. Чаллыда яшь активистлар күп, укучылар һәм студентлар әйләнә-тирә мөхитне саклауның ни дәрәҗәдә мөһим булуын аңлыйлар. Экоактивлар ярдәмендә киң җәмгыятьчелек игътибарын табигать проблемаларына җәлеп итү мөмкинлеге барлыкка килде ди шәһәрдәшләр. Проект кысаларында табигатьне пычратуга каршы көрәшкә юнәлдерелгән 8 акция оештырылды. Бу пластик савытлар, макулатуралар, батарейкалар җыю, территорияны Шүп чардан алындыру, шулай ук экологик белем курслары һәм башкалар. На Зеленой улице расположены контейнеры раздельного сбора отходов, в которые можно в любое время суток выбросить металл, пластик или бумагу и быть на 100% уверенным, что все эти отходы отправятся на переработку. Таких зеленых улиц в нашем городе теперь много. Яшь экоактивлар өмеләргә ир чыга, агачлар утырту һәм көн күреш калдыкларын аера. Әйтүләренчә, экология проблемалары белән көрәшкә һәркем үзеннән өлеш кертә ала. Я считаю, что чунинцы должны расширять общественную безопасность и также очистку города. Люди должны бороться с экологическими проблемами. Конечно, не мусорить, убирать мусор, например. Вместе со школой мы ходим на уборку леса, например, парка.
3 ел ішінде тоннадан артық қолданылған батарейкалар, 96 тонна макулатура һәм 3 тонна пластик эшкәртүгә җибәрелгән. Экоактивлар проектына һәркем кушыла ала. Моның өчен активистлар төркемен оештырырга һәм проект сайтына гаризаны рәсмиләштерергә кирәк. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Яңалыклар. Шалы шаянар һәм тапқырлар клубы Кама студентлар лигасы сезонның финал уйынын үткәрде. Командалар тамашачылар өчен көн күреш, укытучылар тапшырылмаган имтиханнар турында иң кызыклы мәзәкләр әзерләделәр һәм гомумән студентлар тормышының иң кызыклы мизгелләрен күрсәттеләр. Уенны Эльвина Андрова да күреп кайтты. 2 сәгать дәвамында тамаша залында яхшы кәеф, юмор, көлү хөкем сүрде. Бу уенның билгеле бер тематикасы юк иде. Һәркем үзенең яраткан яки дулкынландыргыч темаларына шаяртты. Студентлар командасы уку процессында килеп чыккан кызыклы ситуацияларны сүрәтләде. Өлкәнрәкләр үзләренең мөнәсәбәтләре һәм тормыш проблемалары турында шаяртты. Подготовка началась, наверное, с месяц назад. Писали шутки все вместе, потому что у нас команда сочетает именно и актеров, и авторов. Этим составом мы играем первую игру, это первокурсники. Получается, мы набрали команду, пришли в полуфинал, попали в финал. Ярым финал уенының финалга әйләнүе турындагы белдерү тамашачылар өчен дә, катнашучы командаларның үзләре өчен дә көтелмәгән хәбәр булды. Должен был быть полуфинал, но, к сожалению, не все команды смогли дойти до, так сказать, до финального этапа редактур, чтобы показаться. И количество команд мы решили сократить и сделать в итоге финал. Нәтижеде беренче урынны Бим-Бам-Бом командасы яулады, икенче урында Черепаха Торпеда, Всегда говори да командасы өченче урынны алды. Стараемся посещать каждую игру. Идут вперед, с каждой игрой становится виден профессионализм, команды растут. Ребята готовились, очень сильно волнуются, надо им только пожелать удачи и ни пух, ни пера. Интересно посмотреть, чем шутят команды, о чем шутят команды. Логично, то, что раньше было смешнее, потому что опытнее были ребята. А сейчас в Челнах, не знаю, КВН на стадии какого-то изменения. Соңгы вакытта шаяннар һәм тапкырлар клубына карата кызыксыну кимесә дә, оештыручылар Чаллыда аның эше алга таба да дәвам итәр дип өметләнә. Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Ноябрь жылы булачак. Россия гидромет центры шулай дип фаразлы. Шушы һава торышы булу ихтималлыгы 67%-ны тәшкил итә. Температураның уртача күрсәткечләре нормадан югарырак булыр дип көтелә. Алдагы көннәрдә синоптиклар исә жылытуны фаразламый. Киресенчә, әле салкын булачак. Юлларда бозлавык, шулай ук җил, яңгыр, туман булуы көтелә ди. Машина йөртүчеләрне юлларда игътибарлы булырга өндибез. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Олина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Строительная компания «Наш дом». Строительство кирпичных и каркасных домов по всему Татарстану. На время строительства предоставляем жилье. Телефон 36 16 08.